Казан бу көннәрдә 100 мең туристны жәлеп итү урынына әйләнде. Экспертлар бәйләвенчә, май ялларында башкалабызга нәкъ менә шуның кадәр кеше килә ала. Казан илнең иң популяр 5 шәһәрләренең берсе. Бездә туристларга нәрсә тәкъдим итәләр, бу хакта киләсе язмада. Сейчас мы берем сковородку, ставим в печь, выпекаем наш блинчик. Видите, как надувается красиво? Җитез куллар кыймакны тиерсез пешерә, кыстыбый камыры юка булса тәмлерәк була. Туристларга халкыбызның милли ашларын әзерләү буенча осталык дәресен үткәрәләр. Тәмле ашамлыклар пешерү серләренә төшенергә теләүчеләр байтак. Шунда ук кайнар ризыкны авыз итеп тә карыйлар. Я вообще тесто не люблю. И тут в Татарстане удивительно совершенно. Мин камыр ризыкларын пешерүгә оста түгел. Татарстанда аларга башкача мөнәсәбәт. Сире нәрсәдәдер. Судамы, йомыркадамы, әллә кунакчылыкта микән хикмәт. Турист йөрәгенә юл тарих ашыда ачыла. Ачык һавадагы бу музейда узган гасырның татар авыллары көнкүреше чагыла. Биредә 40нчы еллар тегермәне, бер кадаксыз төзелгән мәчет һәм ишек алды бар. Туристларны кунакчыл каршылыйлар. Туристов встречает, потом туристами ходит и туристов провожает. Менә бу кара төштә туристларны каршы ала, алар белән йөри. Ул татар телендә дә, рус телендә дә сөйләшә, туристлар белән аралаша. Сәяхәтне Зия утравында дәвам итәргә мөмкин. Бу Явыз Иванның саклану ныгытмасы. Татарстан башкаласына 200 чакрым ераклыкта борынгы Болгар шәһәре. Бу Россиядә ислам динен кабул итү урыны. Христиан, ислам тарихы, рус һәм татар гореф-гадәтләре кебек үк үзара бәйләнештә. Казан Россиядә иң популяр шәһәрләр бишлегенә керә. Май бәйрәмнәрендә республикага 100 меңнән артык турист килергә мөмкин. Мест очень много красивых. Даже и в плане религии, какие-то просто красивые здания. Первый раз мы приезжали сюда к друзьям в 2014 году. Большие перемены. Да, красивый город. Город чистый, приятный, находиться в нем, прогуливаться по улицам тоже очень интересно. Хәзер республика кунакханәләре тулган диярлек. Майның беренче 3 көнендә Зия шәһәре утравына гына да 20 меңнән артык кеше килгән. Туристлар бөтен Россиядан җыела. Все удивляются то, что Казань напоминает Москву либо Петербург. Казан Мәскәү яки Санкт-Петербургны хәтерләтә. Бик матур архитектурасы, кунакчылыгы, төрле кафе, рестораннар бар. Арзан бәядән тәмле ризыклар тәкъдим итәләр. Туристлар барысыннан да канәгать булуларын әйтәләр. Үзенчәлекле заявкалар да бар. Биек урыннарда яки киресенчә җир асты урамнары буйлап экскурсия үткәрүне дә сорыйлар. Төп туристик сезон әле алда. Быел Татарстанга 5 миллионнан артык турист килер дип көтелә. Алия Галиуллина, Фируза Насырова, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары.